Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында кыскаша. Жетіде 10 йортында яшаучылар шөпшар тауларына зорлана чисталы һәм тәртип өчен кем җаваплы? Кечкенә тычканнардан зур проблемаларга юлыгырга мөмкин, кимерүчеләрне ничек куркытырга? Җәйге каникулларда да эшләү мөмкинлекләре булачак. Яшүсмер нинди шартларда эшкә урнаша ала? Шөпшар бар, чистарту юк. Безнең редакцияга 7-дә 10 йортында яшаучылар мөрәҗәгать итте. Мишаллар әйтүенчә, шөпшар таулары урам этләрен җәлеп итә һәм хәтта янып китәргә дә мөмкин. Ә калдыкларны беркем дә алып китәргә ашыкмый. Чисталык һәм тәртип өчен кем җаваплы? Бу хакта безнең алдагы материалда. Шөпшар 1 елдан артык җыела дип зарлана биредә яшәүчеләр. Калдыклар өчен баклар юк, шуңа күрә майданчык күбрәк табигый чүплеккә охшаган. Ну, уже года 2 не убирают, складируют постоянно. Но бывает там подъезжает, когда КамАЗ ездит, ну что-то они так и лежат, эти мусоры. Слишком прям на виду все. И как бы бомжи копошатся, и потом там вытаскивают это все. Электротехниклар идарәче компаниясында хәбәр итүләренчә, 7нче комплекс ишегалларында 3 ел элек безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру барышында контейнер мәйданчыклары урнаштырылган. Шөпшар шунда җыелырга тиеш. Данная площадка планировалась использоваться для установки контейнеров для раздельного сбора мусора. Жилые дома 7-го комплекса оборудованы мусоропроводом. Накопление мусоропровода осуществляется в мусорокамере с последующим вывозом силами регионального оператора по обращению с твердыми коммунальными отходами ООО «Гринта». Төбәк операторы мәгълүматлары буенча тупланган шөпшарны әлеге мәйданчыктан 4 апрельдә чыгарачаклар. Азилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кимү тенденциясы Йоршолыда вируслы инфекцияләр белән авыручылар саны кими. Бу хакта мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев сөйләде. Тулырак хәбәрчебез сюжетында. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә лабораториядә расланган яңа коронавирус инфекциясенең 29931 очрагы теркәлгән. Шулда соннар уртача республика күрсәткеченнән 3%-ка югарырак бара. Шул ук вакытта ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны буенча кимү тенденциясе күзәтелә. Бу атнада узган атнага караганда 21 очракка әзрәк теркәлгән. Было зарегистрировано 2020 случая ОРВИ и гриппа, 2 случая. Показатель заболеваемости 38,6. Это 2 раза ниже эпидпорога. Мы отмечаем снижение заболеваемости на 6,7%. Авыру балалар саны гомуми санның 50%-ын тәшкил итә. Шәһәрдә шулай ук бер провизор госпиталь инфекцион хастаханә эшләвен дәвам итә. Анда беренчел мөрәҗәгатьләр кабул ителә. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев сүзләренчә, мөрәҗәгатьләр дәрәҗәсе тотрыклы кала. Временное инфекционное отделение на базе 2-й горбольницы и БСМП также работает в штатном режиме. Средства индивидуальной защиты, лекарственные средства в лечебных учреждениях города имеются. Количество обращений в поликлинике стабильно. Исегезгә төшерәбез, шәһәрдә инфекцион хастаханәне капиталь ремонтлау дәвам итә. Хәзерге вакытта эшләр Г блогында алып барыла. Көзгә Г блогын файдалануга тапшыру планлаштырыла. Чиратта Д һәм керү чыгу юлларын яңарту. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бер кагылу яки сулау да җитә һәм шундый ук тычкан бизәге белән зарланырга мөмкин. Куркыныч авыруны таратучылар кимерүчеләр. Шолда паркларны, скверларны аларга каршы эшкәртү планлаштырыла. Бакчачыларга үзләрен ничек сакларга бу хакта хәбәрчебез сөйләр. Бу йортта хуҗалар бар тик Бибякиннар гына, шуңа күрә кимерүчеләргә сугыш игълан ителгән. Кыш шәһәрдә узганы бакчачы Александр Бибякин бакча сезонын ачарга әзер. Һава торышы моңа мөмкинлек бирә. Ират генераль җыештыруны битлектән үткәрә. Йогышлы авыру һава тузан аша күчә. Вот такой опрыскиватель. Туда разводим, ну, допустим, белизну можно, чтобы отпугивающие такие были, и травы. Быел яз иртә килде, шуңа күрә бик тиздән бакча сезоны ачылачак. Гидростроитель бер бакчачылык җәмгыятендә хәбәр итүләренчә, алар өйгә бер генә тычканда үтеп керә алмасын өчен барысын да эшлиләр. Мы заключили договор с санэпидемстанцией. Они нам привозят весной и осенью пакетики с отравой. Желающие садоводы всегда берут их и раскладывают на своих участках. Кимерүчеләр куркыныч авыруны тычкан бизгәген таратучы булып торалар. Быел кыш җылы, ә яз иртә килде. Шуңа күрә белгечләр фаразлавынча кимерүчеләр күбрәк булачак.
Такие инфекции, как геморрагическая лихорадка с почечным синдромом, они распространяются по определенной цикличности. Вот если мы в прошлом году имели увеличение и повышенная заболеваемость геморрагической лихорадкой, обращаемость была выше, то в 2023 году этот процесс, эта тенденция, она сохранится. Илгизар Бариев аңлатканча, парклар, скверлар, җәмәгать киңлекләре кешеләрнең күпләп ял итү урыннары, зиратлар кимерүчеләргә каршы эшкәртеләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Хәрбиләр үз гаиләләре белән бергә диңгез маҗаралары үзәгендә булдылар. Ватанны саклаучылар хәзер ялда. Алар һәм аларның якыннары өчен дельфинарийда тамаша оештырылган. Анда минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Кам исемле хәрби хезмәткәр үз гаиләсе белән бергә шоуга килгән. Ул хәзер ялда. Ял көннәрендә өйдә утырмаска һәм яңа урыннарга барырга тырыша. Очень приятно, то, что предлагают всякую досуговую программу. То есть мы ходили на хоккей несколько дней назад. Сегодня в дельфинарий посетили наш городской. Интересно, время провести с пользой и детям тоже. Кичкенә Татьяна тере дельфиннарны күрергә күптән хыялланган. Шоуга кыз хәзер кыска вакытлы ялда булган әтисе белән килгән. Хотим посмотреть и после этого пофотографироваться с дельфинами. Дочка мечтает погладить дельфинчика. Будем гладить, фотографироваться. Он не уходит меня? Не уходит? Много эмоций. Да, он меня не уходит. Нет, не укусит. Шулай хәрбиләрнең гаиләләре өчен диңгез песиләре Элина һәм Элио чыгыш ясады. Шоу программа вакытында балалар дельфиннарның биюләрен һәм күнекмәләрен күзәтеп кенә калмадылар, ә кайберләре хәтта алар белән йөзү бәхетенә дә иреште. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Изге Рамазан айының нихаят 12-нче көне дә үтеп китте. Изге айның 2-нче дистәсенә дә кирдек. Пәйгамбәребез хәдисеннән ул гөнаһлардан паклану көннәре буларак билгеле. Иртәгә сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 38 минутка кадәр тамамларга кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты 18 сәгать 14 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. До конца месяца комплексное обследование проктолога за 1590 рублей. Лечение геморроя без боли, без операции за один сеанс. Альфа-клиник. Телефон 200-222. 200-222. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Набережно-Челнинский трубный завод «Темпо» приглашает на работу. Звоните 202 132 202 132.